Biz bugün otaklı, көрнеклі, данлыклы актерыбыз, Татарның зур оғлы болған Рауил Абый Шарафиев белән әңгәмә кырабыз. Аның гомер буе эшләгән театрында татар халкының, бөтен дөнья татарларының баш театры, төп театр булган Камал театрының залында менә күрештек. Шунда Рауил Шарафиев белән әңгәмә кырабыз. Рауил абый, ничек уйлыйсыз, нишләп безнең татарда космонавт юк? Татар булганга. Менә бу сүзгә аңлатмана кирәк түгел, бик кыска һәм мәгънәле җавап булды. Шуннан да бәлки татар булганга күрә безнең татарда космонавт юктыр. Менә без бүген китап буенча сезнең белән Рауил абый сөйләшәсе килми. Менә үзебезнең күңелдә булган темаларны хакында сөйләшсәк бик кызык булыр иде. Менә сез бер әңгәмәгездә театр бетсә татар бетә дигәнсез. Һәм шуннан да бу сүзнең мәгънәсе бик көчле. Әгәр дә театр бетә икән, татар бетсә дигән сүзегезне аны үстереп тә була. Безнең Россия бит ул урыстан гына тормый, урыс милләтеннән тормый. Анда йөзләгән милләт бар. Татар белән бергә шулар да бетә дигән сүз бит инде. Һәм бүген инде безнең үзәк җитәкчеләр дә әйтә, Россия бүгенге көндә элек тә шулай булган уйме, әнә шул милләтләрнең күп булуы белән, аларның төрле булуы белән бик көчле ил диме? Димәк, татар бетсә бит инде Россия үзедә бетә дигән сүз. Менә бу мантык буенча әгәр дә барсак. Россия үзедә бетә, урыста бетә. Димәк, Россиянең алайса җитәкчеләренең дә, гомумән Россия халыкларының бүгенге көндә төп бурычы шул милләтләрне саклау булып кала бит инде. Үзара саклау. Бу мантык буенча без әңгәмә башында ук бик җитди темаларга алып кирип киттем мин сезне. Әйдәгез тагын кире кайтыйк әле дирәк. Менә сезнең яраткан төсегез нинди? Ал. Ал төс. Әлбәттә акны да яратам. Ак төс деме? Яшел төс. Яшел төс инде аны милли төс буларак яратабыз. Сыйык зәңгәрендә яратам. Мин төсләрнең күбесен яратам. Менә шул әлеге дә баягы милләтләребез сыман төсләр дә алар күп булырга тиешләр. Рауил Шарафиевның яраткан ризыгы нинди ризык? Минем заманында иң яраткан Гүбәдия иде. Әлдә шулдыр бит инде. Юк, хәзер карынга бик ярамый, авыррак, майлы, авыррак булды. Рауил абый, менә мин сезнең белән сезне күрүгә калт итеп искәлеште. 80нче еллар ахыры Татарстан радиосында эшләгән вакытлар. Шул вакытта мин сезне Ибрахим Сәлахов дигән язучыбызның Тайгак кичү калыйма хикәяләреннән изекләр укырга Татарстан радиосына чакыра идем. Шул вакытта безнең режиссер, ул вакытта анда эшләгән Госман Ахмаджанов дигән бик кызыклы шәхес бар иде. Ул артиста булган кеше заманында. Артиста булып уйнаган, ул Хаким Сәлимҗанов белән уйнаган, сөйли торган иде ул. Шул Рауил Шарафи бит ул трагик артист, фаҗигале артист ул. Фаҗигале рольләрне башкара торган артист дигәч, мин аптырап калдым. Үзем сезне шу фаҗигале әсәрдән, фаҗигале язмышлар хакындагы әсәрдән изекләр укырга чакырдым. Хәзер менә уйланам. Актер
трагик рөліне башқара ала тұрған актер, һәм шул вакытта комик рольләрне уйный аларлык сәләте булган актер, ул аны бер генә сүз белән талант дип, сәләт дип әйтергә мөмкиндер. Менә Мөхтәр Мутин да безнең кирип калды татар театры тарихына трагик актер буларак, әйме? Уйлавымча, Мөхтәр ага да комик рольләрне уйнаган булыр иде. Менә шушы уйлардан чыгып тагын бер сорау туа. Безнең бит татарның язмышы, татар халкының язмышы фаҗигале язмыш. Бүгенге көндә татар җиңел комедияләр куярга тиешме? Көлү булса да, ул минемчә яшь аралаш көлү булырга тиеш. Һәм көлү була икән, сатира була икән, ул үзеннән үзе көлү хакында булырга тиеш. Мисал өчен, татарның менталитетына хас булган, хәтта бер копыкланып, күтәрелеп торган, калкып торган тиме, ул да булса хисетлек, сату, үз туганнарны сату дигән әйберме, бу инде менә тарихта бар, хәтта Шаһгалидән килә. Карл Маркс та хәтта татарның шу Шаһгалиен үзенең бер әсәрендә исеме белән атап киткән. Зиннур, мәсәлән, мин үзем бит театрга килгәндә комедия өчен килгән кеше. Ләкин тора-тора, яши, әлбәттә, мин соңгы вакытта инде күбрәк комедия уйнасым килми башлады. Җитди әйберләр, тирән, истәлекле. Менә үзең әйттең, татар ул язмышы бит аның. Фаҗигале язмыш. Фаҗигале язмыш. Шуңа күрә драматика әсәрләр һәм татарның язмышы, кешенең язмышы турындагы әйберләр булырга тиеш әсәрләр. Тетрәтерлек һәм систарта бит ул. Тетрәтү систарта, катарсис ясый. Әгәр дә кеше аны систартып тормасаң, ул да Җанын күңелен сакландырып тормасаң, хәтта менә сугыш дигән әйбердә заманында менә мин сугыштан соңгы малай бит инде. Халык бер систарып калды. Шул вакытта сәнгатькә игътибар көчәйде. Үзешчән сәнгать көчәйде шул вакытта. Сугыштан соң шул хәтле көчәйде, мин шуннан сәнгатькә гашыйк булып калдым. Бүтән мин иҗат кешесе буларак минем бүтән әйберне белмәдем. Мәсәлән, мин бәлки биюче, балет биючесе дә булыр идем, белгән булсам, шәһәрдә торсам, мин балет бик яратам. Минем теге гәүдә ниләр дә балетка начар түгел иде. Югыйсә, ләкин минем әнә шул сугыштан соңгы кеше систарган, ул сафланган вакыт мине сәхнәгә гашык итте, менә театрга. Менә сугыш темасына кирип киткәч, шулай ук сезнең бер сөйләшкәндә әйткәнегез бар. Сезнең әтиегез Шиһабуддин ага сугышта катнашып, шактый батырлыклар күрсәткән кеше бит инде. Менә аның инде газетларга язылган бер гыйбрәтле вакыйгасы бар, шул турыда әйтеп китсәгез иде. Наши герои диләр инде шул рубрика астында әти турында язылган сын татарского народа Шарафутдинов Шиһабуддин. Бу аның батырлыклары турында бара. Аның иң зур батырлыгы ул бер үзе 50 немесне әсир итә. Ничек бер кеше 50 немесне әсир итәргә мөмкин? Бер үзе чыга. Анда әйткән, своим громовым голосым теге Хәнде хакны кычкыргандыр, автоматын күтәргәндер дә, Хәнде хак булгач бит коралны ташлыйлар. Шуннан бер кеше чыгып 50 немец каршында кычкыргач, взводмы, ротамы, тагын кем торырга тиеш бит. Булар бер үзе кишеп чыкмый, бөтенесе ташлый коралны. Коралны ташлады, ул битте. Алып кайта 50 немецне. Герой юк. 50 немецне. Татар. Әйттем бит, татар булганга.
татар булган безнең нигебез крашный җегетебез Гаврилов. Гавриловны Петр Гавриловтан Мәскәүдә нидә телевидениедә нитәләр моңа. Менә сез чын урысның менә баһадиры инде, батырды. Ә мин урыс түгел бит, татар ди. Шундан менә телевидениегә бүтән якында җибәрмиләр. Генерал Карбышев. Карбышев күбалар. Әти аннан нидә булган? Ул минем сыман бәйсезрәк кеше булган. Ул тегел ләббәй килеп тормаган. Андыйны да бик яратып бетермиләр батыр булганда. Аннан менә аның фотосы, бүтән фотосы юк аның. Моны шушы газета уңайы белән мәкалә чыга уңайы белән төшергән булсалар кирәк. Ләкин газетага бирмәгәннәр фотоны. Фотоны безгә соңыннан гына җибәрде, абыйга җибәргән, абый сугышта иде, җибәргәннәр. Чөнки аның батыр түгел кыяфәте, ул бик моңсу. Мондый батыр буламын дип уйлаганнардыр. Һәм бер орден медальләр дә тагылмаган. Алар булса да, тагасы килмәгәндер аның. Чөнки хәзер тагалар да куялар бит аның. Шул не батырлык аны исе китмәгәндер. Тегел булган хәл бит инде. Меңнәр бит инде андый мисаллар. Шулай. Татар ул вакытта ук рус француз сугыш вакытында 12-нче елда да ватаным дип көрәшкән дошманга каршы ватанын саклау өчен, үзенең гаиләсен, балаларын саклау өчен, үзенең туган телен саклау өчен көрәшкән татар һәм моның мисаллары әйткәнемчә иш киткеч. Менә сезнең әтиегезнең кылган батырлыгы да шуны раслап тора. Равил абый менә әле сез сөйләгәндә шулай ук уйлап утырдым әтиегез белән булган батырлык хакында сөйләгәндә. Театр сәхнәсенә гомумән менә шул батырлыкларны, татарның батырлыгы турында безгә күбрәк спектакльдә алып менәргә кирәктер. Әти белән сөйләшү дип дәргә. Мин карт, олы, әтинең шул фотосын бирәсең дә, ул бит мине ярты яшькә 48 яшькә була, мин хәзер 85 була миңа. Ярты яшымда мин аны әти дип сөйләшәм. Менә әйтәм, үзең уйнап бер яшь артистка шуны сөйләшү. Менә дигән әйбер эшләп була. Димәк, әгәр дә сез бүген режиссер булсагыз, менә бер тылсым белән татарның данлыклы, атаклы артисты Равил Шәрәфи бүген режиссер буларак спектакль куя. Шундый спектакль куйган булыр идегез, мисал өчен. Элегрәк башка килмәгән ул минем. Кызык килә бит. Менә Равил Шәрәфи бүген актер түгел, язучы, әдип булса, нинди темага язган булыр иде икән? Язмас идем мин. Чөнки язсам да куймаслар иде. Үзегез түрә булсагыз? Түрә, анысы түрә булу инде беләсеңме, бердән миңа ул хас түгел. Мин түрә булмаячакмын. Әгәр дә инде була калсам, әгәр дә мин менә Павел беренче сыман реформалар ясарга теләсәм, илне алга барырга башка юл белән тотынсам, мине шундукча үтерәләр, я юкка чыгаралар. Яштан алалар. Яштан алалар. Иң җиңел диме? Равил абый, аннан соң менә сез инде зур шәхес белән сөйләшкәндә үземне бер чыган сорауларында бирәсе килә. Менә бездә хәзер бик телгә кергән сүз инде актив рәвештә татар бик толерант ул диләр. Диме? Шундый бер чит ил сүзе диме килеп керде телгә. Кылчык кебек кадалды дип әйтер мин аны. Нәрсә соң татарның толерантлыгы? Аның юашлыгымы? Аның бәлки аның мискинлегедер. Бәлки аның куркаклыгыдыр. Миңа калса, менә бу толерант дигәч иң беренче татарның миңа шул сыйфатлары күз алдына килә. Толерантлык ул татарның киң күңеллелеге. Киң күңеллелек. Киң күңеллеге, аңа бар дөньясы, аңа бар милләтләр сыя. Шуңа күрә ул, әгәр дә мисал өчен 50 татар янында бер урыс булса, русча сөйләшә, хөрмәт итә, киң күңелле ул. Әйме? Менә безнең бу татарның әлеге бик матур сыйфатыннан
başka milletlerde, hatta türelerde, Moskova töreleri diye belki bu şırakta örnek alsa bik eybet bulur idi. Tolerantlık degen söz ol bütün kişini yaratı, bütün milletlerini bu arasında. Çünkü mine bulundağı şeşeklerini şikmatur bulsa, mine hazır tabiatte de kuşlar bitip bara, turgay yok. Sandugaç bultur bir iki merke kışkırdı da bitti, kuku da soyramaya başladı. Mine ol bit şunda hikmet, saklav bulurga tiyir. Tolerantlık eli ol tege lebbey kilip tege başı şistörkagına bulu tugul, üzünni saklav, hem bütün için saklav, yaklav bulurga tiyir. Ravil abi, mene yangadan özümüzün tip temaga, tiyatr sanatı temasına eğlenip katık. 70. yıllar tamaşaşı bilen bugünkü zaman, bugünkü tamaşaşı arasında ayırma var mı? Var. Ayırma var. Ol tamaşaşı ayırması gana tugul, ol bizning teatrning sanatning ayırması bulganга göre ayırması da bardır dim men. Min әле 70 yıllarga gana tugul. Mine aytasım ki biz student yıllarda nide çıkarılış aldığından bizni rayonlarga jiberdiler bulip. Biz klasik eserlerden üzükler oynap yürüdük. Tatar klasikisinden, dünya klasikisinden, Rus klasikisinden eybirler oynap yürüdük. Mine min ana qabatlaganym var. Min oynadım Don Quixote'ni. Avulda. Don Quixote'ni oynayayım. Bu Nurlat yağında bizning bir avulda bir jigit girdi, menden 1-2 yaşka olarak bu ayında ol. Şundan sizni 3-nji mertebe kelip qarayım di. Çirkasıpqa qaraganda da eybet oynaysiz bitti. Elbette bu arttırı. Çirkasıp benim için kumir ol. Minan bir yaratam. Lakin hikmet nersede? Tatarның şuşu eserini Don Quixote'na kelip qarap, 3-nji mertebe kelip qarawı. Mene bu yaş, benim yaştaki jigitning hem Çirkasıpni bile, çağıştırıp qarayı, avul kişisi mene tamaşaçını indi bolgan. Minani her vakitte da eytep kilem, her bir intervyularda eytem. Tamaşaçını terbiyelerge diler. Neydem tamaşaçını terbiyelerge kirek mi? Buzmaska kirek. Anın zavğın biz buzduk. Ana şu rahatlanıp tında almışı, qarab oturgan tamaşaçı biz klasik eserler oynaganını. Hazır bit ana kildi gitti konsertlarda zavlık beyleyen ebiler şırk gülüp tüge tuzsuz eberler qarab oturalar. Ana nerse olar olay tuğmaganlar bi ana tuğandalar dige biz suyunçak tagı bulgan tamaşaçı. Tamaşaçıdan başlap gittik de hazır aktörlarga kuşik. O vaqtdagi aktörler siz bütünde o zamanda büyük zor otaklı aktörler bilen, aktrisalar bilen birge bir sahnada oynagansız, birge bir truppada işlegensiz. Bugünkü yaşlar bilen de, bugünkü aktörler bilen de birge icraat itesiz. Şulay yok bine ayırma kuresiz mi? Zor, ayırma zor. Biz bine bizning karifiylarini kurgan kişi. Teatrda birinci işli başlagan aktrisalar. Aytip ketesi kele 57-nji yılını bizning sangat dekadası buldu Moskvada. Şuşa bizning teatrni spektakllerini qaragandan soň Moskva tanqidçileri, teatr tanqidçileri ayta. Atar teatrı, teatr aktörü. Aktör teatrı diler. Rejissör teatrı tugul. Rejissörü hazırki zamanda rejissör bastı. Hazır aktör tugul, tüp. Elek bizning elleni okumaganlar da özleri artist olan kişi nindi artistlar idiler. Onlarning tigi eli urtak ol degenleri de özüne göre bir şeşek, ana şul tigi eytem bulunlardagi şeşekler. Her bir şey onlar özüne göre brilyant mı, hak mı, asıl taşlarının türlüsü idi. Türlü idi onlar. Hazır
aktörler de bir türlüge eğlenip baralar. Çünkü onlarını tanıp bitirip bulmaya başlıyor. Lakin men aytasım kelmey, aktörlerin onların seletleri yok, seletli artistlerimiz var. Gümmen tatar ol tiyatr için yaralgan halk. Bir halkta da yok, mesela üyde piyesa oku. Bizde piyesa okuylar idi. Kitaptan okuylar. Kitaptan hem rolge kirip. Qaysi halkta var o? Roman okuyan okuylar. Tatarının kanında artist bulu. Şuna göre artist tabla rejissuru özgere. Rejissuru bizning tege Moskvada alınıp alarga uşarga tilep gerekmeyen hareketler, gerekmeyen vakitte bir başlar, çıbık çatlar, eline nerseler hazır, koy bir nerselerini ben anlamayayım. Nersesin bu? Onlarga gerek neydi? Emin ne işin el sahnedegini anlap oturursun, baş vatıp oturga tiyiş. Onlarga tiyiş, anda tege rebus crosswordlar bularga tiyiş tügül, ol sanat bit. Ravil abi, mine biz tamaşaçıdan başlap gittik, aktörlarga köçtük hazır. Aktörler degenden, ol zamanda mine qaysı aktörlerini, aktrisalarını, artist kadın kızlarını sağınıp iske alasız. Mine men sizin fotosuratınızı bilem, siz anda Galime İbrahim'i onlara bilen birge eşkensizim. Fatima İyiskiler var, Marsil Selimcanov'nın enisi, Gali Apa, Nigmat Uli'ne bilen birge eşken fotoğrafızım. Ellerinde bir köp şahıslar var. Mine şularının qaysylarını ayrışa iske alıp, sağınıp iske alasız. Bik kübüsün. Hazır onların sonu başlasan. Birincesen gide. Galime Apa İbrahimova kıyafet disin mi? Şiber hatun kız. İşke halatı bilen, mine Tatarının saflığı, şistalığı boyunca gumumen dünya sanatında mine şitil artistlerin kurem Galime Apa şekilli işke mülayimlik, hatun kızga nezaketlik. O mine bik sirak artistlarda, men şitil artistlarında da onu görüp bitiralmayım. Gali Apa'sını aytasın mı, Merzi Apa'nı aytasın mı, bizden şakkına ululardan onda kirmey kalgan fotoga Esfendiyarova Şahsenem hanım, Gavhar Kamalova yok. Olar bir Tatarının big zor artistleri. Ravza Hayretdinova. Ravza Hayretdinova olanda kirgen eli, ol benim yaktaşım da, mene partner bularak, men mesela Gavhar Kamalova bilen Ravza Hayretdinova benim için mene degen partnerlarım idi. Partnerlar da gerek beydi. Partnerların da türlüsü bula. Belki yaş artistlarga bugün şulardan örnek alarak gerektir. Nire örnek alarga? Ol turda mene tiyatrlarda, repetisiya vakitlarda alarının oyunlarına analiz verip, qarap, kösetip. Bizge qaytqaş artistlar kelip mena da özlerinin fikirlerini aytılary. Dele biz rahmet aytadyk. Bir artistga bizga aytdim men, o kuklar dey. Degan sözünü ayta ol. O kuklar. Men aytam kuklar, onlar men aytam kukuşki. Kuklar nibisa. Ol sizge şulay iştilegin aydı. Şundan onlara aytası kelmey. Aytam biz rahmet aytadyk. Sahnede kim bilen oynadınız mene? Şol artistlar turunda birinci söz aytıp kiyizler. Mene aytam Gavhar Apa, Esfendiyarova, Gülsüm İsangulova, olar bilen oynagan spektakller tavşalmay. Bular işisi de irler bizning andi nık tugul, bir kimge de sahnede jirine jitkirip oynamasa sana tegişli sözlerin ayta turan kişiler idi. Şuna göre işisi bilen oynagan spektakllerde uzak yaşayan bir vakta da tavşalmaydı. Ravil abi, bular spektakldan soň tanqid sözler aytalar, ben işilden seçtiler. İyi, sen nişe bala ettin? Nişe falan etmedin? Sahneye çıka koy bir artist. Çıka da sözü bitkeş, istukan sıma qarab tura, zalga qarı, sen nerse sahnede yersin, nerse işin bitti mi, senin sözün bitkeş.
Sen нәрсе аңлаттың, қарап отырдың, фәлән еттің deyip. Шуңа ул спектакльләр, кайберләр безнең ирләр гомумән әйтергә хатын-кызларда ирлек, батырлык күбрәк иде дип әйтәм мин. Островскийның Соңгы Курбан дигән әсәре бар иде. Шунда шахсәнәм Әсфәндира уйный Юлия дигән Тугина инде героинны Фуат абый уйный байны. Шул Фуат абый уйнаган монда килделәр. Табаков уйнады Фуат абый ролен. Соломин уйнады шул спектакльдә. Шахсәнәмне әйткәндә юк. Бұлар да Фуат абыйға икісі де жетмейлер. Шәп артистлар жоқ иса. Шақыны ойнаған, ролін ойнаған артистлар шақыға олар жақында келмей тұрған. Бізде нен дәрежедегі героинлар. Рауль абый, рахмат бек зор мына сіздің тігі замандағы актерлар тұрдың, актрисалар тұрдың бек матур фикірлер айттыңыз еме. Ярар актерлар хақында сөйлештік. Әміне режиссерлар. Siz 60-cı, 70-ci yıllar hem bugün rejissorlar nese bilen ayıldı, nişi gerek şu haqda da özünüzün fikirlerinizi aytsağız idi. Rejissorlar mine Şirazdan abi bilen başladı. Biz Şirazdan abi bizni aldı. Meni yarataydı o. Men özüm yarataydım onu. Elbette rejissorlar elek ol Edem rejissora üstün turmaydır ya. Hayda ol rejissora koyup kala. Birinci orunda tügülüydü. Birinci orunda tügülüydü. Gali Cenab aktör sahnede var mı şulay ol? Rejissor var mı yok mu? Ana bilmiler ol kurunmezke deyiş. Bundan 5 asır öldük. Laf öйтігіз sizni bildirmeyeyim, kuvvetliyim. Shakespeare zamanında bütün rejissor bulmağanda. Халық yığılıp yergen tiyatroga mine degen bargan. Min bugün kinde rejissorlarga nendir alarning isminden tap sürün tügül. Mine 70-ci yılda rejissoru ham bugünkü. Şolarni bir ölçevge koyup yaxşı məqdəsində çağıştırana kiydi. Onun bir üstünlüğü de vardır. Belki vardır da. Lakin küp de başlasa aktör yo'qola. Qartlık belki de konservatizmga ilte turgandır. Men ana ayta almayım, konservatizm da bula. Çünkü zavuklarda zamanda özgere tura söz bir nerse, sen ikinci nerse, ol sözünün артында başka bir tura. Mene ol ayvirler hazır unutulup gite aktörlarga ol ayvirini kirtmiler. Rejissor degenden etmişe kaldırmışa bolduralmayım çünkü men bir özünden rıksat tırap Ferit Bikşentay'ın repetisyasına gelip oturdum. Nasıl şu zalda Ferit artistler bilen sahnede hemen bütünüyle aptırap kaldım, hem bir sıklandım. Ferit Efendi sahnede o artistlerin Allah itip göre. Artistler bile onun şimdi Allah bilen yaşıyor. Allah'ın fikrini tanlap. Men Ferit şakçı kırıs rejissor dep aytalar eme, men şolay dep kabul ettim. Bütünüyle artistlerin ihtiyarından buysunda da kaldı. Mine bu özümden şunu bir istedik bilen ortaklaşası kileydi. Rejissor elbette ol bizim Tatar tiyatrında gana tügül. Ol hatta Rus tiyatrlarında, Rossiya tiyatrlarında tügül. Bütün dünya tiyatrında hazır belki zamanga şolay kerek bolgandır. Elbette o tiyatro sanatında birinci oranga çıktı. Lakin mine bizim Ferit Bikşentay gibi aktörler ihtiyarı bilen repetisiyaları ozdurub her aktör özü bir dünya. Özü bir dünya. Anlasan ol todurgan obraz şolay yok ikinci bir dünya. Mine rejissor şolarını bilip sintezlap əgədəşliyken gelecekte Allah bilse biz tağında özümüzün sahnelerde, Tatar tiyatrolarının sahnelerinde büyük matır spektaküller görüyoruz. Tamaşaçı, bugün tamaşaçı tiyatroga nişik oynayısınız? Ne işin kile, nersege kile ol, vakıtın ereme itip dibe ettiğime, akşasını sarıp etip. Ne işin kile ol? Mene sizin ülken
Aktör indi dünya көрген, бик көп сәхнәләр көргән актер буларак шул хакта менә шул сорауга җавап бирсәгез иде. Нишен килә? Кайберсе ял итәргә килә. Кайберсе инде аның фәлән артистны карарга килгәне бар, фәлән спектакль истәлеген белеп килгән кеше бар. Төрлесе төрле аның. Менә син әйткәч бер нәрсәгә әйттем әле Фәритне. Bir vakit Tufan'ın hoşuğuz degen evren koygan da buğay Ferit Kuydan'ı Emine Tufan'ın olay biri bir uşa bitmedi nersedir. Şundan etti Raul abi işi başla gaç nitirsiz. Şundan ol şul halde işledi. Ol bir şap müzik yarata turgan hem anlay turgan kişi. Üç nelerinin zırlagan tenorlar var bütün dünyadalar şular girdip spektakl motorladı. Şundan men indi spektakl oynay başlagan spektaklni yarattım. Bana ol rejissörü ol halde var. Onlar Şirazdan abi bilen işledim. Şirazdan abi bik irik bir edriye. Bir нәрсә min improvizatsiya yaratam. Aktörün öz icatına. Min üstüm. Mena Tufan ukkalidriyesin atsibetini ve de Tufan meneytem benim atsibetinim ata. Benim meneytem min şüpsüz söylemem. Benim bütün atsibetinim bara ol çünkü neden tabiattan kelip çıka. Şirazdan şunu dedi min Tacik İzzet'nin şatkılarında 50 нәрсәләр bir söz әйтмичә кабул итәдерге. Анда Губай дигән бар, исенә төшерә алмый. Урысны уйнап бит мин анда сорап алырга кирдем. Господин флейта, скрипка да ne tağın ellerine instrumentlarını ayten da gabay. Gubay da gubi. Keşke gubi tergayar. Bana Şirazdan şuna bir şey etme kabul itedirge. Şolay bulurga tiyiş artist sahnede bütün sözlüğüne değil üstep de söylesin. Bana Vaktanov tiyatrında bara Godsinin biri 100 yıl bara anda gil özlerinçe çıkarıp oynayar. Şuna göre yaşay. Eğer de o gil after sözü bilen gene varsa yaşamagan bulur idi. Raul abi rahmet. Bana fikriniz beni ayırıcı aşadı. Sizden engeme başında bir asızlıklap gitken idiniz tamaşaçı tiyatraga ruhun janın saflandırу için gide. Onun yalıtı bulabittin değil mi? Psikologik yaktan saflandırу için gide. Ol bana sabah alırga da kilgeli. Türlü tiyatrolarda бар инде ул төрле өлкәләрнең Мәскәү театрларында име төрле шаккатризмнарда эксперимент дип име экспериментларга мин каршы кеше түгел үзем име каршы кеше түгел алар булырга тиеш чөнки эксперименттан туа бит инде гипотезалардан туган кебек име фәнни ачышлар алар булырга тиеш ләкин алар лаборатория шигендә генә булырга тиеш инде син зур залга халыкны җыеп аңа шарлык әсәрләрне спектакльләрне birige tiyiş. Bana гадәттә шундый тормышта шундый ишраклар да була. Нендер премьерга алдан беләм тегенең нәрсә икән, ничек әзерләнгәнен дә беләм. Аяк тартмый, барасы килми, аның авторлары үпкәли, синди сәхнә журналы, театр журналы, баш мөхәррире нишләп килмәдең диеме. Берәү бер сәгатьтә исемен әйтмим инде, менә шулай да хәтта татар әбеше допрыслый башлады. Spektakl uğursuz икәнен белә идем, димме? Мен әйтәм, спектакльдән соң сине тотып кыйнамас өчен килмәдем. Чөнки менә үзем дә тамашачы буларак әйтәм, әгәр дә спектакль эше икән, мин шунда өреп сеңеп бетәм. Шамый икән, чыгышка, урамга чыгышка име, я сөйләшмим, я аты юлы белән мотор мәгънәсендә име тәнкыйтьләп, менә сүгенәсең, име. Нәрсә карадым мин? Менә вакытында узарган шундый әйбер диме? Ул бик куркыныч әйбер спектакль. Куркыныч әйбер. Әгәр дә
оңышсыз келіп шыға екен, әгер де тамашашы қабыл етмей екен, бұл театр һәм бұл спектакль белән бик зур зыян сала деген сөз еме. Шуңа күрә бүгенге көндә безнең барыбызның да, монда мин аерып кына актерларын да, режиссерларын да, театр җитәкчеләрен дә гаепләп әйтәсем килми. Бу безнең барыбыздан да зур җаваплылык сорый. Театр турында язган кешеләрдән бигрәк тә зур җаваплылык сорый. Бuna Равил абый, biz әңгәмә башында әтиегез хакында, Шәһабетдин абый хакында сүз чыкты да, сез бик матур итеп истәлекләр сөйләдегез, аның батырлыгы, геройлыгы хакында, әле мин бу хакта белмидем. Менә бүген, менә хәзер безнең әңгәмә тәмамлагач, әтиегез белән күрешсәгез, ул сезгә нәрсә дияр иде икән? Мин ул турда уйлаганым бар. Мин, беләсеңме, портретына карап ятам да, аның күзләре моңсу, миңа үпкәләгәндә сыман. Мин үземдә. Ул танкыда яна, минер була ул. Шартлаталар жанып, bütün битләре аны бетә, аңа бер айга кайтырга кушалар. Җибәргә кайтмый. Гаиләсенә, өйгә. Өйгә җибәргә кайтмый. Ни өчен кайтмый? Менә шул бөтенләй ямсызланган чырай белән кайтасы килмиме? Инде ул бит Польшада була. Берлинга барып җитми калырмын дип кайтмый микән? Җиңү белән шунда барасы килде микән? Бу сорау камасыз дип менә талмыйм. Әйтәм бит, һәм шушы аның тарихын миңа шушы яшемә хәтле чыгармаганга, шуны белешмәгәнгә, мен аның каберенә дә бара алырым. Аның кабере булгандыр, авылы билгеле аның. Минем шундый бер җитешсезлегем бар, үпкәлидер ул миңа. Дим, мин дә аңа кайтмаган өчен үпкәлим. Әтием дим, ярый, дуга кылам шушы аның турда язган кешегә, шуны фотога төшергән кешегә, мин әтиемне белмичә үлеп китә идем. Равил абый, кылган дугаларыгыз, укыган дугаларыгыз барып җитә торгандыр. Җитәдер инде. Җитәдә бит инде ул. Алар шәһид киткән кешеләр, булай да җәннәткә эләгәләр шәһидләр инде. Хикмәт анда түгел, ләкин бит тиешле рәхмәтендә алмаганга да үпкәләгәндер. Кем белә? Равил абый, менә сез бит инде ятим үскән, әтиегез сугышта һәлак булган. Әтиегездән җылылык, әти җылылыгы күрә алмагансыз. Менә сез шул җылылыкны, шул мөнәсәбәтне үзегезнең балаларга бирә алдым дип уйлыйсызмы, ничек? Җылылыкны бирдем мин. Балаларны мин соңрак өйләнгәнгә күрә теге бабай шикеллерәк, теге оныкларны яраткан сыман яраттым. Ләкин балаларга мин тәрбия бирдем дип әйтә алмыйм. Чөнки минем вакытымда да юк. Мин үзем бер кемдән мине тәрбияләмәде. Мин мондый фикердә идем. Әтиң, әниң нинди? Шуннан үрнәк алгана дип. Шуңа күрә бик артык тәрбия белән булыштым дип әйтә алмыйм. Ясында ни күрсә, ишканында шул булыр дигән бит ата. Джек Лондонның Мартин Иден дигән әсәрен укыганың юкмы синең? Бар. Минем ул иң яраткан әдәби героем. Менә мин үкенәм, балаларыма шул китапны укырмадым. Укытырга кирәк, чөнки ул үзен үзе ясый. Миңа үрнәк шул иде. Рәхмәт, Равил абый, тагын менә әңгәмәбез ахырында яшьләргә генә түгел, гомумән тамашачыларга, актерларга, яшь актерларга,
Rejissörlarga, şolay uq siz bitinde yaş boyunça gana tügül, özüňiziň ijat boyunça da olpat kişi, ustas kişi, nindi fikirler aýtyrg idigiz, nindi özüňizden ihlas kiňeşleriňizni birer idigiz. Әйткәнемчә башта әйттем, талантлар бар ул, артистлар бар. Ләкин әйбәт әсәрләр уйнарга тиешләр. Әгәр дә хәзер яза алмыйлар икән, әйбәт әйбер, төпле әйберләр. Классикада бүтән әйберләр бар. Чөнки классика шуңа күрә классика, андагы мәгънә, аның әйтергә теләгән фикере ул мәңгелек. Шуңа күрә ул классика. Аны элек язганга гына классика димиләр, анда күп язганнар, аның күбесе чүпкә әйләнгән. Шул фикерләр менә мин әйтәсем килә, уйланып хәзер нәрсә куйырый икән дип сораса, Оскар Уайльдның «Идеальный муж» дигән пьесасы бар. Шул хәтле бу заманга туры килә. Анда Бүгенге заманга. Бүгенге заманда. Аның герое ана күтәрәләр, дәрәҗәләр бирәләр, күтәрәләр инде бер нинди теге кире юк моның зур кеше булып яши, хатыны да шулай уйлый. Ләкин бу заманында бик зур актер эшләгән. Шуның белән байган. Күптән укыган әйбер, бүген кайтуга укыйм пьесын тагын бер кат. Менә мин сезгә киләчәктә, якын ерак киләчәктә иҗат уңышлары телим. Әлбәттә, беренче нәүбәттә мин сезгә озын гомер, саулык, сәламәтлек телим. Гаилә бәхете, балалар бәхете. Менә сез үзегез шундый ихлас күңелдә, сез игелекле күңелдә, улы жанлы шәхес име. Булар сезнең менә мизгил сайын үзегезгә дә шулай киләчәктә, бүген киләчәктә кире кайтып барса иде. Рәхмәт сезгә бик зур.